Миргаевлар күрке белән бергә бытбылдыклар да үстергән. Фазан кошлар семьялыгына керүче бытбылдыклар Евразиядә һәм Африка илләрендә генә таралган дип уйлый күрмәгез. Хәзер аларны җирлегебездә дә яратып үстерәләр. Менә без быел кызым белән киңәшләштек тә күркәләр үстерергә булдык, чөнки сөтем дә бар, хайваннар тоткач әле пока бул кулдан килгәндә яшәргә мөмкинлекләр дә бар. Аллага шөкер дип сөенеп яшибез бүгенге көнгә. Чөнки эшләп яшәгән кешенең тормышы да бар, мул өстәле дә бар, Аллага шөкер. Кешедән рәхмәт ишетү дә бер рәхәт. Маллары да шактый аларның. Алар өчен 3 ай саен 80 мең сумлык печән фураж сатып алалар. Бер уйлаганда чыгымнар да шактый. Шәһәр кешесе генә ул салада яшәүчеләргә барысы бушка килә дип уйлый. Әле бит бу эшләрне башкарырга сәламәтлек, көч-куәт тә кирәк. Мөнир апаның бөтен эшне сыңар кулы белән башкаруына ышанасы да килми. Алар шул хәтле тырышлар. Аның шундый ни булса да, бер кулы белән булса да яшәргә тырыша. Ире дә булган, үзе дә булган. Шундый нык тырышып яшиләр. Миргаевларга авылда сокланмаган кеше юктыр. Һәр нәрсәне киңәшләшеп, уртага салып, бергәләп эшли алар. Язмыш сынауларында сынмаганнарны Аллаһы Тәгалә шулай бәрәкәтле тормыш белән бүләклидер. Ләкин муллык, бөтенлек артында тырыш хезмәт ятуын гына онытмаска кирәк. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.